Hayırlı gün, hürmetli milletteşlerimiz. Peygamberler tarihine bağışlanan 4-nji tapşyrygybyzy başlaýbys. Bizning tapşyrygybyzy qaragaňyňyz üçin, igtibaryňyz üçin sizge bik zor rahmet. Hem indi bugün biz tapşyrygybızda ýoňa peygamber turunda söýleşirbiz. Onsoň bizge bizning tapşyrygybyzyň konagy bolgan Nuriye Abdullah kızı Bilamoyna jetkirer. Biz uzgan 4 tapşyryk dowamında burungy peygamberler tarihi turunda söýledik. Nuriye Abdullah, hayırlı günler sizge. Hayırlı işler. Mine biz bugün Qaysa peygamberning tarihini öğrenirbiz, bilirbiz. Biz bugün İbrahim aleyhisselam turunda söýleşýäkbiz. Yolguşmasam bu peygamberni biz namaz okuyanda tilge alabız, şolay bit. Günde. Aýe. Günde kim namaz okuyalar bileler. Biz peygamberimizge tınışlık hem bereket sıraganda onun üzüne hem gailesine İbrahim'a hem onun gailesine birgen kibik tınışlık hem bereket birdip sıraybız. Günde tilge alatırgan peygamberimiz. Edegiz şunun tarihini hazır bizge jetkiregiz indi. İbrahim aleyhisselam hazırki Irak devleti жерinde tuwa. Bu indi burungu jerler Mesopotamiya dip atala. Bilesiz, Efrat hem Tigr yılgalary arasında ornaşkan. Mine şunda eli bu Nemrut patşa şuru bula. Nemrut patşa nişik tarihka kirip kalgan. Mine biz indi dünyanın 7 mucizası digen gibere yeri. 7 чудес света digen. Onarga kire indi biz bilebiz. Biz bilgeni Misir piramidalary. Misir piramidalary bilen bir redden ele Vavilon başnyası, Vavilon manarası hem Semiramide bakşalara digen aýbyr bar. Mine başkalaryny sanamyşa, ol elbette indi kişi kulu bilen tizilgen mucizalar bular. Burungu dünýanyň. Mine şular arasında Vavilon manarası. Vavilon manarasının ideyası Nemrut paşanın başında tuwa. Emma ulany tüzüp bitireler onun ulu Nabucodonosor digen patşa zamanında. Nemrut patşa zamanında mine näq bizning İbrahim aleyhisselamımız tuwa. İbrahim aleyhisselamın etisi tarih isimli ula. Lakin Qur'anda onun ismi Azar dip aytylgan. Azar ulanın kuşamatı mı, olar iki kişi mi, türlü kitaplarda, türlü kanaklarda türlü ayteler, aytgan jerleri var. Onun etisi tarih ölgenden soň enisi awırlı keliş Azarga kiyege çykkan dip. Biz bilmeýiz. Bilgilisi şul, İbrahim aleyhisselam tagyn bir Hannan isimli ir tugany bilen Azal digen kişinin terbiyesinde öseler. Etileri Azar digen kişinin terbiyesinde Hannan digen ir tugany bilen birge öseler. Bu Azar digen kişi ul putlaryny taştan yunup yasytyrgan skulptor bula. Mine göz aldyna getirigiz eli, özüňiň köňülüňde iman bolsun, Allahny bir hem bar hem bir dip tany, özüňiň etiň putlar ýasawçy bolsun. Ol putlaryny ýasawgyna tügül eli, ol Azar ulu İbrahim bilen ulu Hannanny bazarga jiberip ol putlaryny sattyrta. Andy wagtlarda bula. Äýtirge kirek eli ol kiçkine malay biraz gına üskenden soň İbrahim aleyhisselam etisine aýtdy, "Eti, biz nige putlarga tabynabız, yaramy putlarga tabynyrga. Bular putlar bizge ilah bula almy." Etisi aýtdy, "Min atam, babam närsege künükken min şunu işleyim. Hem sen de şunu işle. Eger de sen meni tınlamasan, min sana taş atarmyn" diýdi etisi. İbrahim aleyhisselam köňüli bilen izlene. Elle Allah Teala'nın köňüline, zihnine salgança, ol özü aňly, bu taş putlar ilah bula almylar. Hem ol ayga tabanyp garay. Emma ay bata. Gaýbir kini çykmy. Ol aňly, ay Allah bula almy. Yıldızga tabanyp garay. Yıldız zur, ýyrak, güçlü bolup duýla. Hem yıldız atla. Ol aňly, ýok, bular Quyoşga tabanyp garay. Ol wagtda Quyoşga, yıldızga tabanyp ol tirelerde bik kiň taralgan bula. Hem
Аның күңеленә ниһаят Аллаһ Тәгалә иман сала. Ул аңлый, йылдызлар, айлар, кояш, алар барысы да галәмнең бер җисемнәре генә, һәм галәмне яратучы Аллаһ Тәгалә. Һәм шуны аңлаганнан соң, ничек тә үз халкына, ничек тә әтисенә беренче чиратта, үз гаиләсенә аңлатырга тырыша. Әмма әти бит зур, Әйе. әле ул яшь егет кенә, барып чыкмый. Ул сөйләшү, әтисе һәр вакыт әйтә, миңа буйсын, буйсынмасаң, мин сиңа таш атармын ди. Һәм бер заман шәһәрдә ниндидер бәйрәм була, халык кадәр китә бәйрәмгә. Ибраһим галәйһиссәлам храмга керә дә, ул храмда инде таш пот өстендә таш пот була. Ул потларны балта белән ватып чыга. Һәм иң зур потка, иң әһәмиятле, иң зур главный потка дип әйтгәндә, кулына балта тоттыра. Үзе чыгып кача. Бер заман Бу ваткан сымак була инде. Әйе. Бу бит инде бердән ирония, икенчедән мыскыл итү. Һәм икенче көнне кешеләр килсәләр, храмга бүтән потлар ватылган. Иң зур пот балта тотып тора. Һәм шуннан соң кешеләр инде бердән куркуга калалар, икенчедән гаҗәпләнәләр, кем мондый эшне эшләргә мөмкин. Шуннан соң берсе әйтә, менә Ибраһим дигән егет нәрсәдер сөйләнеп чыгып киткән иде, күрсәтермен әле мин сезгә потларның нәрсә икәнен дип. Шул гына булырга мөмкин. Һәм чакыралар Ибраһимны. Сорыйлар, син ваттыңмы? Ул әйтә, юк. Менә бит. Баш пот ваткан, аның кулында балта. Алар әйттеләр, ул вата алмый. Ә ул нәрсә эшли ала ул вакытта? Ул хәтта үзенең потларын да яклый алмагач, ул нәрсә генә эшли аласың? Ди Ибраһим галәйһиссәлам. Һәм шуннан да кешеләр аңлыйлар, потларны яклый алмаган баш пот, кешеләргә нәрсә эшли аласың? Нинди файда китерә ала? Ничек ярдәм итә ала? Шулай да башта югалып калсалар да, потлардан ваз кичсәләр дә, бераз торганнан соң кешеләр әйтәләр, юк, безнең потларыбыз ата-бабадан калган, Ибраһимны җәзаларга кирәк. Ничек итеп аны җәзаларга? Уйлыйлар да, ниндидер бер корылма ясыйлар, корылмага ут төртәләр, һәм катапульта диләр инде, менә без элек такта куеп бер бүрәнәгә шулай тирбәнәйдек бит әйме, тирбәтеп шулай катапульта була. Шулай итеп ут эченә аталар Ибраһимны. Аллаһ Тәгалә аның өчен утны салкын итә. Ул утта янмый. Һәм менә моннан соң инде ничек ул уттан чыкканы турында берничә төрле гыйбарә бар. Бер китаплардан укыдым, Аллаһ Тәгалә Җабраил галәйһиссәлам белән Ибраһимны, аның хатыны Сараны һәм абыйсының малае Лутны күчерә Мисырга дип. Икенче китапларда укыдым, менә бу китап Ибн Касир китабы, 7нче гасырда язылган һәм Пәйгамбәрләр тарихы буенча, галимнәр әйтү буенча иң ышанычлы чыганак булып тора, һәм Ибн Касир булай дип яза. Юк, Аллаһ Тәгалә Ибраһим галәйһиссәламга утны салкын итә, һәм Ибраһим галәйһиссәлам янмый уттан чыга. Уттан чыкканнан соң әле ул Нәмрүд патша янына бара. Нәмрүд патша аңардан сорый, син нигә шул кадәрле Аллаһ өчен үгетлисең? Аның нинди артык яклары бар? Ибраһим галәйһиссәлам әйтә, Аллаһ Тәгалә тели икән кешегә гомер бирә, тели икән кешегә үлем юллый. Нәмрүд патша әйтә, мин дә телим икән берәүләргә яшәргә рөхсәт бирәм, берәүләргә үлем бирәм. Ибраһим галәйһиссәлам яшь егет бит әле ул чагында. Әйттем бит, пәйгамбәрләрнең акылы бердән бик камил була. Икенчедән Аллаһ Тәгалә ул алар гыйбарәләрне, ул фикерләрне аның күңеленә сала. Ул әйтә, ярый, минем Аллаһым ди, кояшны көнчыгыштан чыгара. Син җирдәге Алла булгач, син чыгарып кара кояшны көнбатыштан ди. Менә инде Нәмрүд патшаның бу сүзгә әйтергә сүзе табылмый.
Һәм ул чыннан да бу аргументтан соң аңлый. Ул үзен ул вакытта патшаларны җирдәге илаһи затлар дип санаганнар. Һәм ул үзе аңлый. Ул чыннан да шулай. Чыгара алмай. Сүз чыгара алмый кояшны көнбатыштан, әйе. Менә шуннан соң Аллаһ Тәгалә күңеленә сала Ибраһим галәйһиссәламның хатынын ал. Хатыны яшь, чибәр Сара исемле кыз була. Һәм абыйсы ир туганы, Ханнан дигән ир туганы үлеп китә. Аның Лут исемле улы кала. Энекәш була инде Ибраһим галәйһиссәламгә. Менә алар өчесе чыгып китәләр Мисырга. Мисырда инде әйтсәк әйтик, бу тарих әлбәттә Ибраһим галәйһиссәламгә кагылмый. Аның хатыны бик чибәр була Сара. Аны Фиргаун күрә һәм Ибраһим галәйһиссәламнан сорый. Ул сиңа кем ди? Минем кыз туганым дип җавап бирә Ибраһим галәйһиссәлам. Кыз туганың булгач, аны миңа бир. Миңа керт. Ник шулай дип икән? Менә ник шулай әйткәнен без белмибез. Ничектер бәлкем яшерергә теләгәндер аларның никахын. Һәм инде суда тәһарәт алып торганда, юынганда, Сара аның янына Фиргаун килә. Бер мәртәбә сүз куша, ләкин тайып суга егыла. Сара ире шикелле, Ибраһим галәйһиссәлам шикелле, һәм Лут шикелле ул бер Аллаһка инанган була. Һәм инде ялварып Аллаһтан сорый. Зинһар, син бу мәлгун Фиргаунны минем яныма китермә дип. Һәм шулай итеп 3 мәртәбә ясап карый, төрле адымнар. Өчесендә дә суга егылып төшә. Һәм инде Сара сорый башлый Аллаһтан, зинһар өчен суда баттырма, ул батса безгә рәхим шәфкать булмас бу илдә дип. Һәм шулай итеп Фиргаун да баш тарта 3 мәртәбә суга батканнан соң. Һәм әйбәт кенә яшиләр Ибраһим белән Сара. Һәм Лут. Хәтта байып киткәннәре билгеле. Һәм байып бераз яшәгәннән соң, байганнан соң алар Палестина җиренә кайталар. Палестина ул инде ул вакытта Иерусалим шәһәре Палестинада була. Хәзер бит ул Израильдә. Әйе. Ул вакытта ул Палестина. Менә Иерусалим җирлегенә кайта Ибраһим галәйһиссәлам һәм пәйгамбәрлеген шунда дәвам итә. Лут аның энекәше Лут пәйгамбәрлек ала. Һәм без барыбыз да беләбез Мертвое моряны, теге Үле диңгез. Үле диңгезнең кырыенда 2 шәһәр була. Берсе Содом, берсе Гоморра. Менә Содом шәһәренә китә ул. Содом һәм Гоморра халыкларын Аллаһка инанырга өндәргә китә. Аның үзенең миссиясе була. Пәйгамбәрбез инде Ибраһим галәйһиссәлам ул кала хатыны белән. Әмма аларның балалары булмый. Сара бала таба алмый. Алар инде картайып бетәләр бер заман. Картайып бетәләр һәм бер заман аларның өйләренә 2 фирештә килеп керә. Ул 2 фирештә Лут пәйгамбәр янына бара торган фирештәләр булалар. Һәм кирип чыгалар, әйтәләр: "Аллаһтан сиңа әмер, синең тиздән улың булыр." Ибраһим галәйһиссәлам әйтә: "Ничек инде мин картайдым, хатыным картайды, егәрем юк. Ул ничек бала?" Менә Аллаһ Тәгалә әйтте. Булачак. Аллаһ Тәгалә әйткәч була. Һәм Мисырдан Ибраһим галәйһиссәлам хатынының ярдәмчесен дә алган була, Хаҗар исемле кызны. Хаҗар исемле гарәп кызын. Һәм ул уйлый, хатыным таба алмас, Хаҗар табар дип. Ул вакытта Сара да аны белгәннән соң әйтә: "Мин сиңа бала таба алмам. Менә мин бала таба алмагач, димәк син Хаҗар янына кер." Һәм Хаҗар янына кергәннән соң Хаҗар авырга уза. Авырга узганнан соң үзен Сарадан өстенрәк куя башлый Хаҗар. Ул вакытта инде Ибраһим галәйһиссәлам гомер иткән хатынына әйтә: "Юк, син ничек әйтсәң, шулай булыр. Хаҗарны бераз гына Акылга утыртырга кирәк." Шулай булса да, хәтта Хаҗар чыгып та китә әле бер мәртәбә, ләкин яңадан кире кайта һәм бу йортта ул Исмагыйль исемле бала таба.
Ибрахим галейхиссаламның беренче улы Исмагыйль. Картайып беткәч инде бу. Һәм бу Исмагыйль әлбәттә зур шатлык китерә бу йортка. Зур шатлык Ибрахим галейхиссаламга, Хаҗәргә, әмма Сарага түгел. Ирен бик сөйсә дә, буйсынса да, бер заман көнчелеге килеп чыга инде Сараның. Һәм ул әйтә: "Син Хаҗәрне баласы белән илтеп куй берәр җиргә. Бер түбә астында тормыйбыз." Һәм Ибрахим галейхиссалам Аллаһтан сорый ялварып, нишләргә? Аллаһ әйтә: "Син аны илтеп куй Сафа, Мәрвә дигән ике тау арасына." Менә Сафа, Мәрвә, кем хаҗда булган, алар беләләр, бүгенге көндә ул Мәккә шәһәренең ичендәге ике урын. Кайчандыр ул зур гына булмаган ике тау була, һәм аның арасында яссылык була. Һәм бер капчыкка, күн капчыкларга элек су салып йөрткәннәр бит инде, капчыкка су тутырып, бер капчыкка ризык тутырып, Ибрахим галейхиссалам илтеп куя Хаҗәр белән Исмагыйль улын менә шушы ике тау арасына. Һәм үзе кайтып китә. Аңардан Хаҗәр сорый: "Ничек син безне калдырырсыңмы монда?" Ул әйтә: "Аллаһның әмере шундый. Аллаһ шулай кушкан икән, димәк, ул хәерле булыр." Үзе инде әлбәттә иченнән йөрәге яна. Хаҗәр бер үзе калганнан соң баласын Исмагыйльне куя да җиргә. Башта менә бер тау башына, Сафа тауына карый, юкмы берәр караван, кеше килмиме? Бер үзе бит. Икенче тауга менә, Мәрвә тауына, аннан карый. Һәм шулай итеп, бер таудан бер тауга, бер таудан бер тауга 7 мәртәбә йөри. Менә без беләбез, хәзер хаҗ юлаларының берсе Сафа, Мәрвә арасында 7 мәртәбә йөрү. Ялварып шулай бит. Менә Ибрахим галейхиссаламның тарихыннан калган йола, ул хаҗ йоласы булып бүгенге көнгә кадәр яши. Һәм бер заман ул карый, баласы янында Җабраил галейхиссалам, фирештә. Һәм ул канаты беләнме, үкчәсе беләнме, ничектер җирне казып, аннан су чыга башлый. Бүгенге көндә без беләбез, бу Зәмзәм чишмәсе. Һәм Гарәбстанда су тапкан кеше алтын тапкан кешедән дә байрак. Чөнки кем су тапкан, су аныкы. Су булган җирдә оазис, су булган җирдә шәһәр. Һәм шулай итеп Хаҗәр су хуҗасына әйләнә. Һәм аның улы Исмагыйль. Һәм караваннар туктый башлый, тереклек башлана, сату итү, шулай итеп, аларга шундый хәер ризыгын, фатихасын бирә Аллаһ Тәгалә. Ибрахим галейхиссалам улы янына, Хаҗәр янына берничә мәртәбә килеп китә. Һәм ул аның үскәнен карап тора. 12 елдан соң аның икенче баласы туа. Ул баланы картайган садаңа Сара дигән хатын табып бирә. Ул малайга Исхак дип исем кушалар. Һәм Исхактан яһуд халыкларының башы менә Исхактан башлана. Гарәп халыкларының башы Исмагыйльдән башлана. Аларның икесенең уртак атасы Ибрахим галейхиссалам. Ул турыда әле сөйләрбез, менә Исхак ягыннан килгән күп кенә дәвамчыларга аларга пәйгамбәрлек җибәрә. Менә Исмагыйльнең ерак туганы булып Ибрахим галейхиссалам тора. Исхакның ерак туганы булып Ибрахим Мөхәммәд галейхиссалам алдыннан килгән пәйгамбәр Гайса, Мәрьям улы Гайса тора. Һәм алар барсы да дәвамлы булалар, һәм хәер фатихадагы тукым була инде Ибрахим галейхиссаламның тукымы. Бик кызык тарих, Нурия Абдулловна. Киләчәктә без моны дәвам итәчәкбез, Алла бирсә. Бүген безнең белән булганыгыз өчен, кызыклы тарих җиткергәнегез өчен сезгә чын күңелдән рәхмәт. Зур рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген без сезнең белән саубуллашабыз. Бүген безнең тапшыруыбыз кунагы Татарстан Республикасының атказанган матбугат хезмәткәре һәм инде безнең пәйгамбәрләр тарихын сөйләүче Нурия Абдулла кызы Беломоина булды. Мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуга кадәр.